Соба районы башкарма комитеты жетекчиси Марат Ишниязов икенче көнне тавыш берди. 2486 номерлы сайлау участогында безнең иҗат төркеме эшләде. Соба арена бу көннәрдә собаларга сайлау участогы буларак хезмәт итә. Биредә районның 2486 номерлы сайлау участогы урнашкан. Гомумән алганда 15-17 март көннәре аралыгында район буенча 40 сайлау участогы эшләп, райондашларыбыз аларда Россия Федерациясе президентын сайлап, үз тавышларын бирә. Сайлауларның икенче көне 16 мартта Соба арена сайлаучылар өчен иртәнге сәгать 8-дә ишекләрен ачып җибәрде. Тыңгысыз авыл кешесендә иртәнге яктан ук мөһим эшләрен бетереп кую гадәте бар. Шуңа күрә биредә төшкә кадәр ишекләр 1 минутка да ябылып тормады. Район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов та нәкъ шушы участокка беркетелгән сайлаучы буларак үзенең гражданлык бурычын үтәде. Аның өчен бу сайлаулар ышанычлы ил башлыгы белән тагын да максатчан юнәлешләр булдырып, алга карап халыкка хезмәт итәргә дигән баскычның беренче адымы булып тора. Беренчесен әйтәрем инде, без бүгенсендә барыбызда сайлау участокларына килеп, үзебезнең тавыш бирү. Ул безнең бурычыбыз, или безнең киләчәген сайлыйбыз. Икенчедән, безнең барлык регионнарга да, или бездә үзләренең социаль-икътисади үсешен булдырырга бөтен мөмкинлекләр бар. Нас проектлар штаб килә, федераль программалар штаб килә. Алар берсе дә бетмәде. Безнең республика әлеге программалардан читтән калмый. Бу программалар белән куллану буенча үзебезнең илебездә лидерлар рәтендә, үзебезнең районда да күп кенә эшләнә бу программалар буенча. Республика программаларыннан тыш зурларына әйтеп китсәк, 500 орынлык мәктәп төзелде. Бүгенге көндә тагын бер зур проект тормышка ашып килә. Социалистик центр төзелә башлады. Моңарчы үзебезнең кан системасы авырулары белән, йөрәк авырулары белән читтә дәваланса, Арчага җибәрелсә, Казанга җибәрелсә, хәзер инде шушы үзәк беткәч, алар бөтенсе үзебезнең районда дәваланачак. Өстәвенә әле үзебезнең чит районнарда монда үзебезнең Собага килеп, шушы үзәктә дәваланачак. 2486 номерлы бу сайлау участогында комиссия рәисе Марат Захидуллин. Ул эш барышын ныклы контрольдә тота. Татарстан Республикасы буенча үзәк сайлау комиссиясына үз участогыннан саннар статистикасын җибәреп, хисап биреп бара. Байлар Собасы бистәсендә урнашкан 2486 номерлы сайлау участогында менә икенче көн рәттән инде Россия президент сайлаулары дәвам итә. Безнең бу участокка 1532 сайлаучы теркәлгән. Шуннан кичә 700-дән артыгы, ягъни 50% килеп сайлады инде. Бүген менә 10 тулуга да карамастан 200-гә якын кеше килеп сайлады. Халык бик теләп һәм актив катнаша дип әйтер идем мин. Бигрәк тә яшьләр килә. Яшьләр күп бу участокта теркәлгән. Беренче сайлаучылар 74 кеше бар безнең. Шуның менә 40-ка якыны килеп сайлады. Калганнарын бүген көтеп калабыз инде, чөнки бит контингент студентлар бүген кайтса, бүген килер дип көтәбез. Шулар арасында безнең өлкән яшьтәгеләр дә бар. Менә кичә килгән безнең бер ханым 82 яшьлек. Ул килеп сайлап үз теләкләрен җиткерде безгә. Гаилә елы уңаеннан бит инде конкурсларда каралган бу сайлауда. Бу конкурсларда да халык бик актив катнашып, фоткаларга төшеп, теләп катнашалар дип әйтер идем. Сайлауларга килү, аларда катнашып, үз тавышыңны бирү бик мөһим гражданлык позициясе. Балалар бакчасында тәрбияче булып эшләүче Миләүшә Хөснуллина да шулай ди. Бүген ул сайлауларга улы белән килгән. Фирдус студент. Мондый сияси чараларда икенче мәртәбә катнашуы. Сайлауга килдек. Шулай ук машина уйнату акциясында да катнаштык, браслетлар да алдык. Бүгенге сайлауда иң лайыклы президент сайлансын инде, дөньялар тыныч булсын дип, шундый теләкләрдә калабыз. Быелгы елга, ягъни гаилә елына бәйле рәвештә сайлауларга гаиләләре белән килүчеләргә конкурста катнашу мөмкинлеге дә тудырылды. Моның өчен аларга тавыш биргәннән соң махсус беләзекләр тапшырылды. Һәм гаиләләр аларны киеп, ВКонтакте социаль челтәрендә тиешле хэштегларны күрсәтеп, гаилә фото конкурсына кушылырга тиеш. Бүләкләр саллы. Сайлауларның 3 көненә 3 машина. Собалар да бу конкурстан читтә калмый фотоларга төштеләр. Собадан Мөбәрәковлар да гаилә белән күмәк фото ясадылар. Беренче тапкыр килделәр, аларга бик кызык булды. Бергәләп сайладык гаиләбез белән. Алла бирсә, дөньялар тыныч булсын, барысы да әйбәт булсын. Главный илләр тынычлансын. Барысы да әйбәт булыр, Алла бирсә.
Собадан Зәлия Ойрат Шагиевлар гаиләсе Россия президентын сайлауга айрыша дулкынланып киләләр. Алар бүгенге тормышларыннан бик канәгать. Хөкүмәт программасында катнашып торак алганнар. Без былтыр яшь гаиләләр программасында катнаштык. Безгә хөкүмәт инде субсидия ярдәм итте яшь гаиләләр буенча. Шул үзебезгә шул акчага ярдәмендә инде без үзебезгә квартира алдык. Бүген сайлауларга инде күңел күтәренкелек белән килдегез? Күңел бәйрәм шикелле, үзебезгә сайлауларга килдек. Ошада халык бәйрәм шикелле булырга тиеш инде ул. Татарстан Республикасында сайлау хукукына ия 3 миллионга якын кеше яши. Шуларның 23 211 безнең Саба районына туры килә.